Нижгар өлкәсендә Сиргаш ягында яңа көн башлана. Гадәттәгечә бар халык эшкә ашыкканда, без дә чираттагы авылларга сәфәргә кузгалабыз. Гадәттәгечә дим, чөнки бу якларда 5нче көнебезне башлыйбыз. Безгә күп нәрсә таныш, күп тарих билгеле инде хәзер. Семеновка һәм Пашат авыллары арасында урнашкан шаһитлар каберлегендә берничә көн күреп йөрибез. Ләкин бүген иң беренче эш итеп шунда юнәлдек. Бу як халкының хәзерге көндә дә тетрәнеп сөйли торган тарихи урыны бу. Минем бабайым монда яткан. Ул кем булган сезнең бабайыгыз? Нәрсә өчен атканнар? Минем бабайым булган эшмәкәр, Польшаданың магазины булган. Как раз январ айында минем бабайым кайта авылга. И анарга әйтәләр, шундый нәрсә, монда 4 комбедовцыны үтергәннәр, чекистларны дип әйтәләр. И безнең күрешләрне алып киттеләр. Бабай урысча сөйли белгән. И китә инде сельский советка дигәндә. Ну әйтәләр, так, насчет нәксез монда килдегез. Әйтә шулай разбирательләргә. Әйтәләр инде, кир. И бабайымны аталар үтерәләр. Безвинно, абсолютно без ничего. В это время качан кешеләрне үтергәннәр, его даже здесь не было. Ол Мәскәүдән, Польшадан килеп, Мәскәүдән инде через пересадку безнең авылыбызга килгән. Вот ул көнне 20 январьда 52 кешене атып үтерәләр сельсоветның территориясында и төшереп менә бу чыгырга, монда чыгыр була, чыгырга күмәләр. Вот Алланың әмере белән чыгырдан күмгәч, кичкенә генә речка, ул үзенең русласын изменять итеп яктан агып киткән. Ә күмелгән халык менә шушы җирдә күмелгән 52 кеше. Значит, безнең получается 50 кеше Семеновка авылыннан, 2 кеше Пашат авылыннан. Пашат авылында бик уважаемый кеше була Соколовлар, ул була мулла, 2 малайы да булалар. Берсе була укытучы, берсе була тоже мулла кебек инде икшәр мәчет булган ул вакытта. И әтисенең алдында атып үтерәләр башта средний малайын, аннан әтисен атып үтерәләр. И шуннан соң инде последний малайын атырга дигәндә председатель совета әйтә, сез әгәр дә моны да атсагыз ди, все авылда ди грамотный кеше калмый, азау киторган кеше калмый. Ну и то бүтән киемнәрен тишендереп, 30 градус мороз була, чыгарып җибәрәләр. Кеше естественно төшә Пашатка, төшә дә после этого Сырхаулый и үлә. Шундый нәселне, шундый кешеләрне үтереп ташлаганнар. Ике авыл халкының мондый вәхши җәзага тартылуының сәбәбе булып, Семеновка авылында армия сафларына китер алдыннан әзерлек узучы 150-200 яшь егетнең авыл халкын талап ятучы ярлылар комитеты әгъзаларына каршы чыгып, аларның 4-сен үтереп ташлау тора. Яшьләрнең баш күтәрүе бик тиз бастырыла, әмма җәза билгеләгәндә бу күтәрелешне муллалар һәм кулакларның совет властена баш күтәрүе итеп күрсәтәләр. Электән хәрби хезмәтне белгән, бердә нык торган мишәр авылларын буйсындыруның бердән-бер ысулын шулай тапканнар күрәсең. Пашат авылында килеш аның тарихына да бераз күз салыйк. 1608-1611 елларда нигез салынган авыл дип исәпләнелә, һәм аңа 12 йомышлы татар нигез салган дип әйтәләр. Авыл исеме турында төрле фаразлар бар. Аларның күчеп килгән урыннары хөрмәтенә Пашат дигән исем биргән дип тә әйтәләр. Хатын-кыз исеменнән килеп чыккан дип тә әйтәләр. Анысына керешеп тормыйбыз. Нәкъ менә йомышлы татарлар икәненә ассызыклыйбыз. Аннан соң инде һәйкәлләр янына килдек. Авыл үзәгендә Бөек Ватан сугышында катнашкан авылдашларга куела торган һәйкәлләрне инде барлык авылларда да күреп беләбез. Бу атрибут, бу безнең хәтеребез. Монда безнең бабаларыбызның исемнәре язылган, мәңгеләштерелгән. Монысы әйбәт бар ул. Ләкин Беренче Ватан сугышында катнашкан авылдашларга куелган һәйкәлләр гел очрап тормый. Минем мондый һәйкәлне әле үземнең шәхсән беренче күрүем Ватан сугышы, 12нче елгы Ватан сугышы турында Отечественная война дип беләсез инде. Русчадан менә монда Пашат авылыннан киткән йомышлы татарларның исемнәре биредә. Һәм инде монда килеш игътибар итеп узыйк, 19нчы гасырдагы татар исемнәренә, бу яктагы Нижгардагы татар исемнәренә, мәсәлән, Аюхан, Әбләс кебек исемнәр,
Әхмәрләр инде ярар, аның безнең якларга да хас. Жалюк дигән бар, Залик дигәне бар, Султан дигән исемнәр, монсы да инде Яхим кул дип язылган, бу Рәхим кулдыр инде безнеңчә әйтеп әйтсәк, Әбделбай дигәннәре бар мәсәлән. Шулай ук аларның хәтере мәңгеләштерелүе бер әйбер, һәм әле безнең өчен менә шундый исемнәрне, шушындый элементларны да күреп, укып, сезгә күрсәтү тагын икенче матур ягы әлеге һәйкәлнең. Анда инде безнең авылдашыбыз Хасянов Речтабый бик каты булышты, меценатлар тапты, спонсорлар тапты, архивтан бик күп материаллар җыйды. Безгә бик каты булышып килә. Хәзер планда тоже тагы да бер ике памятнигыбыз бар. Аны инде киләсе елга бастырабыз. Шушы авылга. Шушы авылга да. Алары нәрсә турында булачак? Анда безнең беренче учительләребез бар. Яхшы. Анда Айша апа, аларга вот біз плиталар ацарбызның менә биелгесе елда 9 майда планлаштырабыз. Менә ул һәйкәлгә язылган исемнәр, менә шул Наполеон сугышында катнашкан авылдашларыбыз. Танаган кеше бармы? Менә Бар, таныдылардан. Касенең бабайы булып чыкты, таныды Касенең. Касенең менә бабайлары сөйләп, әбиләр сөйләп калдырган, фамилияларын айтып калдырганнар. Ике касе авылдашларыбыз безнең таптылар, таныдылар. Семеновка авылының бай тарихын калдырып торып, Пашат авылына керүебез бер һәйкәлгә генә бәйле түгел. Биредә безне фольклор, бу як халкының юлалары кызыксындыра. Сиргә чагына килүгә үк бу юнәлеш буенча иң актив эшләүче урын дип Пашатның мәдәният йортын атадылар. Фольклор белән танышуны үзенчә бренд булган Нижгар токмакларыннан башлыйбыз. Семеновка авылы тарихы, Мәдәне авылындагы музей байлыклары кебек үк әлегә читтә калып торса да, Пашат тарихында Семеновка сәхифәләре дә чагыла. Чөнки алар икесе дә кадым ягыннан бер үк вакытта күченеп килгән бер туган авыллар. Шуңа тарихларын да, юлаларын да уртак дип карыйбыз. Без шулай ук Кучкай пожары рядом бездә район, анда мәдәният йортында беренче урынны яулап килдек. Без анда балага исем кушу йоласында әби бабайдан калган шулай, ул безнең авылдан чыккан. Мулла килгәч, өстәл артына кунакларны җыйгач, азан әйткәч, ул әнисеннән сорый: "Балакаем кая синең бәбиеңнең кендеге?" ди. Элек бит инде шикелле пластмасснилар булмаган. Епкә кайыш белән бәләгән булган, ул кайышны алып, матсага элеп куя булганнар. Ул шунда өмер буе торырга тиеш. Чем ул каты була, ер кеше дә инде бала да таза сау исән үсә дип, шундый ырым дип инде әби байлар безгә әйткәннәр иде. Без күреп гадәтләрне, әби байлардан калган гадәтләрне инде балаларга җиткерергә тырышабыз. Бөгөнгесә шөкер Аллага. Элек бала инде менә шулай каты елаганда, элек бит инде әбиләргә бара булганнар. Әбиләргә бар, менә бездә шундый әйтемнәр бар. Например, күрештә әби тора, ул гына кай, алмай диләр бездә, безнең төбәкләрдә. Алмай, менә нектер балам төн ката елый дир, нишлимсең дир. Эй балакаем, миңа кер ныжысын күрергә кирәк ди. Ныжысын күрергә кирәк ди. Ныжы. Аны инде әбигә керәсен балаң белән. Элек бит инде агац көрәкләре бар иде.
Да, мичтен. Шул агач көрәгенә баланы яткырасын, бәлисен, пицесендә төшеп китмәсен диеп. Аннан пицтән именно пицны ягырга, кагыз бәреп, төтен чыгарырга кирәк. Да. И ол означать ите связь этого мира с тем миром дип. И бала инде шул көрәк өстендә йокыга китә. Нажысы бетә. Менә шулай кутсага җыела, акырып җыелуы аның тәмамлана. Минем ике баламны да көрешебездә Кәүсәр алмай шулай эшләде. Аның арты балам бик тыныч йоклый иде төннәр буе. Шул көрәккә бәйләгән кич. Да, мишкә тыгарга кирәк да. Әлдә берегез тышка атсага, и әбидән сорый шикелле, әби ниләр күрасың? Ныжыгына күрамын. Өч мәртәбә әйтергә кирәк. Ныжыгына күрамын дип. Тәрәз аша кыскырырга кирәк. Бу вакытта балам иштә. Да. Әби ниләр күрасың? Ныжыгына күрамын дип. Сезгә ярдәм Ярдәм тиде. Минем ике балам да шулай иде. Мен көришебездә әлеге бит йортларда мичләр юктыр инде. Ул карт әби инде аның өендә әлдә дә пиц бар. Вот анарга без әле дә инде шулай яшьләргә әйтәбез дә, но яшьләр әле ышанмыйлар ул нәрсәгә. Ышанып кирәк эшләргә һәр нәрсәне. Менә шулай бер ышыннан кирип китсән, һич туктый торган түгел бу авылларда. Шөкер, күп вакытта берничә авылны бер тапшыруга җыеп сөйләп була. Чөнки заманында алар бер авыл булып диярлек яшәгәннәр. Пашат белән Семеновканың чын-чынлап документларда аерым авыллар булып китүе дә 1613-1624 еллар аралыгында була. Ул чорда патша нугайларга каршы сугышта катнашканнары өчен бу яктагы күп татарларга жалованный грамоталар бирә. Аңа карап, авыллар араларын үзә дигән сүз түгел, үз җирләрен генә билгеләп куялар. Алар элек тә, хәзер дә бер бөтен булып яшәргә күнеккән. Biz менә яңа ел алыннан барча иҗтимагый оешмаларны җыештырып, безнең районда Большой Рыбушкин мәктәбендә каябыз булдык тәне. Анда бик матур, бик зурлап съезд уздырдык. И безнең анда бик күп оешмалар катнашты. Бик күп вопрослар чишелде. Безнең оешманың бит задачасы шулай дип әйтим инде, үзебезнең гореф-гадәтләребезне саклап калуда. Үзебезнең балаларыбыз, үзебезнең штаб традицияларыбызны билде, үзебезнең телебезне билде, каян чыкканнарын билде. Все-таки үзеңнең гореф-гадәтләреңне белсәң, все равно үз семьяңда, үз гаиләңдә тәртип булыр. Үз гаиләңдә тәртип булса, мин уйныймын, тирә-якта да тәртип булыр дип. Тирә-як дигәннән Нижгарда ярар инде бер-береңне күрүе, бер-береңгә йөрүшүе ул җиңелрәк. Менә чит төбәкләрдә яшәүче инде монда бит инде күп кешеләр Мәскәүгә чыгып киткәннәре бар, Финляндиягә кадәр киткәннәре бар. Алар белән элемтәләр бармы ул берәр төрле? Бар, элемтәләребез безнең бар. Без теге елны 2019 елда шәһитләр өстендә атылганнарга 100 еллык чара уздырдык. И шул чарада безнең 2000гә якын кеше катнашты. Вот шул чарада безнең Финляндиядан да, Татарстаннан да, Мәскәүдән дә, безнең өлкәнең барча авылларыннан да халык җыелды. И без шундый матур итеп ул чараны уздырырга тырыштык. Нижгардагы татар авыллары бер-берсе белән бәйләнештә булса да, аларның өлкә эчендә дә аерымрак урнашу үзенчәлеге бар. Без Пашат авылыннан чыгып 60 чакрым юл узып, Татарская Маклакова, Татар Муклауказы авылына кирип барабыз. Буклаука янында Пиана елгасыннан төньякта тагын Бозлау, Ишеева, Тукай кебек берничә татар авылы урнашкан. Буклаука Нижгарның иң төньягында урнашкан татар авылы. Моклаука җирләренә йомышлы татарларның килеп утыруы һәм гомумән бу авылның тарихы башлануын 1611 ел белән бәйлиләр, ләкин авылның документларда искә алына башлаган теркәлгән вакытлары 1623 елларга туры килә. Бу инде 10 ел аерма ул кадәр үк мөһим дә әйбер түгел, ләкин шул чорда монда электән утырган йомышлы татарлар белән яңа күчеп килгән йомышлы татарларга җирләрне яңадан бүлеп бирү процессы була. Шуңа күрә инде ул документсыз бармый андый әйбер. Гомумән алганда ул чор өчен йөзләгән йомышлы татарның шушы бер җиргә килеп оешып урнашулары Арзамас ягында да, Алатыр ягында да күзәтелмәгән. Аларны инде бирегә махсус хезмәт итәргә дип китерткән булалар. Һәм менә шул чордан башлап инде әлеге авыл үсә башлый. Районда
Спас районында бүгінгі күндә 4 татар авылы һәм Моклаука менә шул 4 татар авылы арасында буяк татар мәдәниятының, татар яшәешенең үзәге булып тора. Әйдәгез, авылның тормышына күз салып узыйк. Шул җир бүлү документларында күрсәтелгән саннарга килсәк, Моклаука җирләренә 100дән артык йомышлы татар килеп төпләнә. 1636 елда биредә гомуми хуҗалыклар саны 127гә җиткән була инде. Ләкин ул чорда Моклаука бер авыл булып саналмый әле. Сіз келгенде көргенсіздер, күпер хәзер узган егіздамын. Вот ол күпернең астындағы тұрған елгабыз біздің 2 елга кушыланда. Бірсі Черная Деватова, бірсі Мыклаковка. Вот шол 2 елганың янына 1611 елны мишәр татарлары килеп урнашкан булган. 100 татар килгән булганнар. Аларның бірсі бір тіркеме Черная елгасы буена, ярыны буена килгәннәр. Бір тіркеме Мыклаковка ярына. Черная ярына килүчеләрнең авылларының исеме булган Большой Мыклакова, Мыклаковка янында Меньшой Мыклакова булган. Анан тыра бара ул 2 авыл бер авылга кушылганнар. Татарская Мыклакова барлыкка килгән шулай иттереп. Рәсәйнең иң мөһим юлларында урнашкан, патшаның барлык хәрби походларында да катнашкан йомышлы татарларның барлык авыллары да гел хәрби хезмәттә генә булган дип уйламагыз. 1718 елда йомышлы татарларны Казан адмиралтействосы конторасына тапшыралар. Ләкин лашманнар булып хезмәт иткәндә дә татарлар ирекләрен югалтмаганнар. 1727 елга кадәр солым да түләмәгәннәр. Ауыл халкы электерәк корабельное строительство эшләгәннәр, древесина эшләгәннәр. Анысын кожевенный эш белән шөгыльләнгәннәр. Тагына мыловарение, салотопление. Отхожее производство белән, анын тагында. В общем, китеп эшләп йөргәннәр алар. Авылның байлары, сәүдәгәрләре турында берәр нәрсә билгелеме икән? Авылда бер бай булган, Садик Имсәлимле. Аның таш эшли торган кирпичный заводы булган. Булган андыйлар, байлар. Авыл халкының читкә китеп эшләргә мәҗбүр булу сәбәбе бик гади. 1897 елда Моклаукада 3760 кеше яши. Авылның бар булган җирләрен бүлеп чыксаң да, ир башына 2,4 десятина генә туры килә. Тормыш алып барыр өчен күпчелек халык читкә китеп, өстәмә эшләргә мәҗбүр. Ел әйләнәсе читтәге хезмәт белән көн күрүчеләрдә була. Кайсы авылга барсак та, бу якта Нежгар якларында, Чуаш ягында да шулай булды инде ул. Чуаштанда яшәүче татар авылларында зурлыкларына сокланабыз. Сезгә дә инде бер төрле горурлык белән, соклану хисе белән күрсәтәбез, нинди зур, нинди нык авыллар, нинди бай ызбалар монда дип, 2-3 катлы ызбалар дип күрсәтәбез. Ләкин менә монда Моклаукада ызба сакланган һәм бу башка музейлардагы кебек бер почмакка гына бөтен нәрсәне дә җыеп куйган ызба түгел, бу аның чын зурлыгы. Татарча әйтсәк, в натуральную величину дип әйтәбез инде. Менә якынча шушындый зурлыкта булган. Мин моны инде плотник булмагачтан дөрес размерын сезгә әйтә алмыйм. Монда инде нәрсә дип әйтим. Бу якка 4 адым ясарга була, бу якка бер 6-7 адым ясарга була торгандыр. Менә шушының кадәр генә булган инде ул ызбалар бу авылларда. Бу якынча 1950 еллар турында сүз бара. Нәкъ менә шул вакыттагы мондагы бу очракта инде Моклаука авылындагы ызбаларның зурлыгы менә шушындый дип күз алдый аласыз. Тәрәзәләре дә үз урынында, ишеге дә, бишеге дә үз урынында. Барлык өйдә булган, күп санлы булмаган җиһазлар шушында. Монда инде башка җирләр барысы да сезгә аңлашыла дип уйлыйм. Миш инде ул бар җирдә дә миш артында аерым бүлеп куелган бәтиләргә, яңа туган бозауларга
жылырак булсын дип инде кыш айларында бүлеп куйган өлеше була. Келәт дип тә әйтәләр, келәт дип тә әйтәләр инде аны. Шушы мич арасы дип әйтәләр безнең якта. Һәм менә бу өлешенә игътибар итсәгез, моны инде теге пычмаклар гына ясаган музейларда күрсәтә дә алмыйлар, чөнки урын җитеп бетми анда. Менә бу русча әйткәндә палати дип атала, полати дип атала менә бу. Аны анда өстә йоклап ятучы кешенең манекенның исеме дә бар, Тахир исемле ул. Тахирны да тик торганда гына салып куймаганнар. Бу якта инде татарчалатып шушы палатины полат дип әйтәләр. Безнең якта, Казан ягында, Казан артында бу сүндәрә дигән сүз. Мишкә артык күп якмас өчен салкын кышкы айларда жылырак булсын өчен йокларга артык утын сарыф итмәс өчен менә шунда өскәрәк, җылылыкның бит инде өскә менгәнен беләбез. Шунда өскә түшәм астына менә шундый сүндәрәләр ясап куя торган булганнар. Һәм биредә ул нәкъ менә менеп йоклау өчен генә. Бүтән нәрсә өчен түгел, анда хәтта хәзерге кебек теге яткан көйгә китап та укып булмый, чөнки китабын түшәмгә терәлә. Менә шундый артык урынны да алмый торган сүндәрәләр булган һәм менә бер җирдә дә күргән югы, биредә аны эшләп куйганнар полатны. Гомумән алганда, Сергаш ягы татарларын Нижгар ярминкәләрендә, пристаньнарында каравылчы, йөк ташучылар итеп бик теләп алганнар. Беренчедән, алар гел аяк, икенчедән, намуслы эшләүләре белән дә хөрмәттә булганнар. 19 гасыр ахыры, 20 гасыр башында Муклаука авылының 400ләп хуҗалыгы сәүдә итү белән шөгыльләнгән. Авылның ярминкәләрдә даими сәүдә нукталары, берничә приказчик тоткан байлары да булган. Авылның ул чордагы иркен тормышы мәчетләр санында да чагыла. Беренче мәчет 17 гасырның урталарында беренче мәчет төзелгән. Аннары инде 7 мәчет төзелгән. 7 авылыбызда 7 мәчет булган. Революция вакытында 7 мәчетнең дә берни дә калмый. Сүтеп алып китәләрме? Сүтеп алып китәләр. Агач мәчетләр була димме? Агач мәчетләре була. Аларның бөтен чертежлары бар. Бөтен тарихта керткән. Әлегесе вакытта авылыбызда 2 мәчет. 91 елгы и 1991 елгы и 1992 елларны төзелде тагы да мәчет. Беренче бу мәчет инде күбесенчә истәлек бабакайларыбыз, сугыштан кайткан бабакайларыбыз бик теләк булдылар. Мәчетләргә, җомаларга йөрергә, аятларга йөрергә, янарга карата төзелде ошбу мәчет. Икенче мәчетебез ул Агач мәчете. Ул 91 елларында төзелде, и анда да шулай ук җомалар вәгазьләр укылып бара. 7 мәчет булган дигәннең урыннары билгелеме аларның? Аларның урыннары билгеләнгән, карт бабакайлар мәсәлән беләләр, качта булган урыннары, әлеге мәчетләребез аларның урыннарында түгел. Бу Яңа урыннарында. Авылның 7 мәчетле чагы 1898 елдан башланып, 1920 еллар ахырына кадәр була. Әлбәттә, авыл халкы Совет хөкүмәтенең яңа тәртипләренә кирип китәргә атлыгып тормый. Шуңа да мәчетләрне 1929 елда яба башлыйлар, соңгы мәчет 1938 елда гына ябыла. Шулай итеп, Муклаука авылы тарихның бөтенләй үзгә яңа чорына аяк баса. Һәрбер тапшыруыбызда без көннең кыскалыгына зарлансак та, бүген кояш байыса байымаса, ахыргача эшләргә булды. Көчебез барда, һәм безнең техниканың аккумуляторларында егәр барда. Бүген өйгә җыенабыз җәмәгать. Шуңа күрә, гомумән, Нижгар якларында булган сәфәребезгә дә күпмедер дәрәҗәдә йомгаклау күзәтүләре булып узды. Татар Муклаукасы авылына киләбез икән, инде шуннан башлаганбыз икән, шуның белән төгәллибез. Бүген без хәтта шушы авылның эчендә яшәүче халыкның да урамы белән түбәнеше һәм югары очының да аерылганын күрдек. Алар төрлечәрәк сөйләшәләр. Читтән килгән кешегә, игътибар белән тыңлап утырган кешегә бу шунда ук аңлашыла торган әйбер. Шулай булгач, инде татар халкы турында әйтеп тә торасы юк. Авылы, төбәге һәм авыл эчендәге халкы да аерылгач, татар халкының да төрле булмыйча хәле юк. Ләкин кабатлап әйтәбез, без төрлелегебез белән көчлебез һәм безгә бары тик бердәм генә булырга кирәк. Инде Нижгар ягында яшәүче барлык милләттәшләребезгә дә чын күңелебездән рәхмәт әйтеп, эштәлекле сәфәрләребез өчен рәхмәт әйтеп, юлга кузгалабыз. Киләсе сәфәребездә башка төбәкләрдә яшәүче милләттәшләребез белән очрашканга кадәр.
Сәфәребез шушы урында төгәлләнеп, Нижгар ягы белән саубуллашсак та, бу 4 тапшыруга гына кирип бетә алмаган материал күп калды әле. Шуңа күрә киләсе чыгарылышыбызны Нижгарга сәфәребезнең йомгаклау тапшыруы итеп эшләргә карар кылдык. Без булып узган 14ләп татар авылы тарихына төбәкнең үзенчәлегенә төшенү өчен әлеге чыгарылыш бик мөһим. Шулай булгач, Нижгарда кабаттан күрешербез.